Саламсыз мөхтәрәм милләттәшләр, сез сәләтеңне күрсәт тапшырын карыйсыз. Биредә сәләтле катнашучылар көч сынаша, ә без аларны сезгә тәкъдим итәбез. Бүген җырлы тапшыру булырга тора, шуңа күрә ләззәтләнеп карагыз. Эфирда Ильяс Шәйхмәтов һәм без башлыйбыз. Саламсыз мөхтәрәм кунаклар. Исәнмесез? Ничек кәефләрегез? Һәйбәт. Гадәттәгечә кунакларыбыз тапшыруыбыз алдында үзләре турында сөйләп китәләр. Рәхим итегез. Мин үзем Түбән Кама шәһәрендә тудым. 2 кыз бала менә үстереп киләбез без. Аларны сәнгать мәктәбенә биреп, алар музыка белән икесе дә безнең шөгыльләнәләр. Олысы җырлый, кечесе безнең скрипкада уйнарга өйрәнеп килә. Бүген безнең кунакта Гайнетдиновлар гаиләсе, ләкин тапшыруыбызның төп кунагы, төп катнашучысы ул инде Аделина, менә шушы матур, гүзәл күлмәк кигән кызыбыз. Аделина, әйдә, үзең турында үзең сөйлә син. Минем исемем Аделина, миңа 12 яшь. Мин бәләкәйдән үк җырларга яратам, көйләп йөрим. Минем балалар бакчасына биргәч, мин анда бик күп җырладым һәм минем җыр укытучысым Сәләтеңне сизеп алды да, шунда ук синең белән шөгыльләнә башлады. Аның исеме Алсу Васимовна. Алсу Васимовнага кайнар сәлам җибәрәбез. Һәм шуннан соң инде син туктамыйча шушы иҗат дөньясына чумып шөгыльләнә башладың инде, әйеме? Әйе. Ничек дәвам итте бу? Аннан соң син инде 2нче гимназиягә кереп, андагы сәнгать мәктәбенә укырга кирдең инде, әйеме? Әйе. Һәм мин Йолдызлык мәктәбенә кирдем укырга. Һәм анда мин 4 ел укыдым. Аннары мине әтием һәм әнием 2нче гимназиягә укырга керттеләр. Һәм мин анда сәләт музыкаль мәктәбенә бирделәр. Синең инде анда вокал укытучының исеме ничек? Сүз уңайыннан аңа да сәлам җибәрик әйдә. Гафурова Миләүшә Госмановна. Миләүшә Госмановна да кайнар сәлам. Инде әңгәмәбезне без соңрак дәвам итәрбез. Озак сузып тормыйча, тамашачыларыбыз инде көтеп торадыр. Бу кыз Корале ни куе кыз килгән тапшыруга җырларга дип уйлап утыралардыр. Шуңа күрә сәләтеңне күрсәтергә рәхим ит. Бу ел бит инде бик авыр ел булды. Ковид килде. Күп кенә гаиләләргә ул авырлык китерде. Табиблар безнең эштән чыкмыйча эшлиләр име, карыйлар безне. Шуңа күрә менә укытучы белән шундый карарга килделәр, киңәшләштеләр дә табибларга багышлап ок чәчәкләр җырын өйрәнеп башкарырга. Димәк, ок чәчәкләр җыры. Әйе. Рәхим ит. Ак чәчәкләр, аппак язлар микән, ак өметләр микән күзләрдә. Аклык эзләп, аклык күзләп үткән, гомер үзе нинди төсләрдә, ак гөлләрдә. Җан җылысы алып, йөрәкләргә саласы иде. Ак чәчәкләр кебек аппак булып, саф күңелле каласы иде. Яшәү дигән татлы сүзгә сыйган, сер ачкычы кайда кем белә. Таң күгеннән буя безнең гомер, шык тамчысы булып түгелә. Ак гөлләрдән җан җылысы алып, йөрәкләргә саласы иде. Ак чәчәкләр кебек аппак
Рахмат бик зур. Рахмат. Аделина, гомумән синең өчен җыр нәрсә ул? Син инде бала чактан ук шуның белән шөгыльләнгәч, шулай да нәрсәдер бирәдер инде ул сиңа. Әйе, җыр минем гомерем. Мин җырсыз яши алмыйм. Мин Совет сабаны юганда да җырлар тыңлыйм, идән юганда да җырлар тыңлыйм. Мин җырларны яратам. Үзең менә гомумән нинди җырлар тыңлыйсың? Кайсы җырчыларга өстенлек бирәсең? Татарчамы, русчамы, инглизчәме? Бөтенесен дә тыңлыйм. Татар артистлары Гүзәл Уразова, Анвар Нургалиев, минем иң яратканнары. Инглиз теленнән Ариана Гранде, Билли Айлиш яратам. Меломан демәк син, әйме? Әйе. Менә сеңлең синең шулай ук сәнгать мәктәбендә укый, скрипкага ялгышмасам, әйме? Әйе. Син аңа берәр ничек булышасыңмы соң шушы музыка дөньясында? Әйе, ул миннән кичә дә нота язарга, булышырга. Сольфеджио буенча димәк. Әйе. Булышасың димәк. Шушы музыка белән шөгыльләнү ул барыбер вакыт ала бит инде. Барыбер сиңа төрле дәресләргә барырга кирәк, шул ук сольфеджиога, тегендә, монда. Синең сыйныфташларың, яшьтәшләрең ул вакытта TikTokта утыра, мәсәлән, урамда уйнап йөри. Көнләшмисеңме? Вакыт каламы уйнарга да, бала чакта бит инде нисе да килә. Вакыт калмый. Бәлки мин яратам укырга, мин бишлеләргә укыйм мәктәптә. Уйнарга минем каникулда вакытлар бар. Һәм минем сыйныфташларым күбесенчә кружокларга йөриләр. Шулай ук синең сыман. Алайса көнләшер кеше юк икән. Алар җитешәләр. Афәрин. Барысында. Гомумән киләчәктә үзеңне кем дип күрәсең син? Шушы җыр дөньясында алга таба дәвам итәргә җыенасың атларга? Минем җырчым яисә алып баручым вот сезнең кебек буласы килә. Алайса безнең аяк асларына үкчәләргә басып киләләр икән яшьләр. Әйе. Кеше кызыгызның сәләтләре сизеләме соң инде? Ул да менә шулай сәләтлеме? Яисә апасы йөргәнгә генә йөриме? Юк, сәләтле, бик яратып, бик теләп йөри. Аларның шундый Күңелләрендә бар димәк. Күңелләрендә бар шундый бер фикер, уй. Кешесе скрипкада уйнап, олысы җырларга, алар хыялланалар, бергә сәхнәдә чыгыш ясарга, аларның шундый теләкләре бар. Булыр бергә. Аларның сәләтләре ничек шулай килеп чыккан микән? Бәлки сез үзегез дә элек җырлагансыз, музыка белән шөгыльләнгәнсез? Мин үзем юк, әтиебез, иптәшем минем аның яктан килгәндер инде. Иптәшемнең абыйсы шәһәребездә күп кешеләр аны белә. Каюмов Уил Габдулхакович, танылган кеше, танылган җырчы дип әйтергә була, аны күпләр генә белә. Менә аннан күчкәндер. Әтиебез җырларга ярата, бабабыз җырларга ярата. Менә шул яктан килгәндер дип үзебез уйлыйбыз. Сез дә түгел алайса. Музыкаль гаиләдә дисәң була алайса. Әтиегезнең гаиләсе. Аделина, әле син шушы сәнгать мәктәбендә Совет сабаларга җырлаудан тыш бәйгеләрдә дә катнашасың бит, әйме? Бик уңышлы да катнашасың дип беләбез. Менә соңгыларын булса да сөйләп кит, нинди бәйгеләрдә катнаштың, җиңүләр турында? Мин безнең шәһәрдә приз главы конкурсында катнаштым һәм беренче лауреат алдым. Бу инде шәһәребезнең иң зур бәйгесе инде. Арттырмыйча шулай дисәң була. Тагын нинди бәйгеләр бар? Истә калганнары. Истә калмадым. Чөнки алар бик күп. Менә мин яңа гына тамашачыларга әйтеп китәм. Менә моның кадәр бер өелгән дипломнар күрдем. Бик күп алар. Сезнең өйдә галерея ясасаң була инде һәр дипломнардан, әйме? Урын җитмәс. Шуннан да бик күп ярар киләчәктә аларның инде файдасын, рәхмәтен күрергә ясын дипломнарның. Һәм белүемчә тагын бер җыр бар бездә. Монысы инде шаян җыр. Кызык җыр. Нинди җыр? Энеги-генеги. Рәхим ит, Аделина.
чыккач кына бир жырыгы желмени. Мин уртага чыккач кына бир жырыгы желмени. Энеги аягымда сандали, сандали түгүл пима, еш көңүлүм мытына. Энеги аягымда сандали, сандали түгүл пима, еш көңүлүм мытына. Безнең урам аркылы агасының салкыны, безнең урам аркылы да агасының салкыны. Су сипсәң дә басылмыйдыр яшь йөрәкнең ялкыны, су сипсәң дә басылмыйдыр яшь йөрәкнең ялкыны. Энеги аягымда сандали, сандали түгел пима, яшь көңүлем мытына. Энеги аягымда сандали, сандали түгел пима, яшь көңүлем мытына. Аквасицы күлмәгемнең итәге сырлатынчы, аквасицы күлмәгемнең итәге сырлатынчы. Үзем чыгып җырлыйм әле кешедән җырлатканчы, үзем чыгып бийм әле кешедән биеткәнче. Афәрин, Аделина, рәхмәт бик зур. Тамашачыларыбызга да ошагандыр дип өмет итәбез. Безнең тапшырыбызда кунакта Гайнетдиновлар гаиләсе иде. Сезгә дә Аделинаның чыгышы ошаса, тавышларыгызны бирә башласагыз була. Чыннан да татар халкының янәшәсендә гомер-гомергә җыр, моң булган. Инде без дә сезгә җырлап, рәхәтләнеп яшәргә язсын дигән теләктә тапшырыбызны төгәллибез. Сезнең белән Ильяс Шәяхмәтов идем. Киләсе очрашуларга кадәр.